Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Кызыл кар яугач башкарылырга тиешле хезмәтне эшләр вакыт җитте. Менә моннан чыга. Залесный бистәсендәге кызыл төсле сулыкның каян барлыкка килгәнен белгечләр белән бергә Рания Абдрахманова да ачыкларга тырышты. Авыл хатыннарына эшләргә һәм тагын бер кат эшләргә. Көнлек була инде авырракка туры килә инде ике генә кеше бит без фирмага. Россия хезмәт министрлыгы авылда хезмәт итүче хатын-кызларга эш вакытын 4 сәгатькә арттырырга тәкъдим итә. Кем хуплый һәм кем каршы? Айза Шаймардан. Кемгә зыян, кемгә файда? Акырып буласың да юк. Язгысу авылдагы эшмәкәр хезмәтен ничек юкка чыгара? Гөлнас Сәйфетдинова шул хакта. Шаллы музыка мәктәпләренең талантлы балалары махсус стипендияләргә лаек. Аларны маэстро Мацуев үзе тапшыра. С завтрашнего утра вам нужно идти к своим инструментам. Бу хакта тулырак Шаллыдан Илшат Аюпов. Казанда 9 катлы йортта газ шартлау нәтиҗәсендә зыян күргән кеше үлде. Бу хәбәрне Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгында расладылар. Кичә Казанның Җиңү проспекты урамы 34нче йортында газ шартлый. Яна башлый. 14 кеше үзләре фатирларыннан чыгарга өлгерә. Шартлау булган фатир хуҗасын балконнан коткаралар, ләкин күп төрле җәрәхәтләрдән соң ир-атның гомерен саклап кала алмыйлар. Татарстан тикшерү комитеты җинаять эше ачты. Куркынычсызлык таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү маддәсе буенча. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хәбәр итүенчә, кичә кич беренче подъездда яшәүчеләр фатирларына үтә алган. Йортның сул ягында көне буе эш барган, электр энергиясын тәртипкә китергәннәр. Алабугада 70 кешене эвакуацияләгәннәр, сәбәп балалар сырхауханәсенең подвалыннан түтен күтәрелә. Бинада булучылар янгын сөндерүчеләр килгәнче барысында урамга чыгарып өлгерә. Зыян күрүчеләр юк. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы сүзләренә караганда, түтен подвалда кыска ялганыш аркасында килеп чыккан. Сегодня в 11 часов 25 минут на пульт диспетчера. Бүген 12:25 минутта Алабуга гарнизонның дежурчасы пультына балалар сырхауханәсендә түтен чыгу турында хәбәр килде. Чакыру урынына гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре җибәрелде. Сырхауханәдәге барлык кешеләр эвакуацияләнде. Казан читендәге Залесный бистәсендә кызыл кар яуган мәллә су үзе шундый төскә кергәнме? Монда 150 квадрат метр мәйдан кызылга буяла, җирле халык аптырашта. Алар экологларга һәм прокуратурага мөрәҗәгать итә. Бу тирәдә хәл гел шулай диялар, янәсе төсләр генә алышынып тора. Салават күпере төсләре белән балкыган карлы суның килеп чыгышын Рания Абдрахманова ачыкларга тырышты. В прошлом году тоже была лужа. Быел кызыл, былтыр зәңгәр иде җирле халык. Һәм мондый хәл берничә ел дәвамында кабатлана икән. 2 катлы турак йорт каршында әйтерсең лә кызыл күл. Без әлеге аңлаешсыз кызыл сулыкны якынанрак кирип карарга булдык. Шикләнсәм дә кызыксынуым көчлерәк, моның нәрсә икәнен беләсе килә. Әйдәгез карыйк. Мин әлбәттә белгеч түгел, әмма кыяфәте белән бу нәрсә юеш кәгазьгә шаган, хәтта җепселләре дә бар. Җирлектә яшәүчеләр аңлаешсыз мәддә әйләнә тирәгә зыян салыр дип борчылам. Шуңа Татарстанның прокуратура һәм экология министрлыгына мөрәҗәгать иткәннәр. Какие-то химикаты. Кызыл төсле икән, ниндидер химикатлар инде. Фабрики, наверное, какие-нибудь. Монда фабрикалар бар бит, шулардан акадыр. Спросите, зайдите у хозяина вот это мясного. Менә бу ит кибете хуҗасыннан сорагыз. Здесь и зеленая она бывает. Ул яшел төсле дә булгалый, кызыл да. Халыктан хәбәр алуга вәзгыятькә ачыклык кертү өчен экологлар Кызыл күлгә бара. Урынны обследовать иткәндә, анда без җирнең туфракның кызгылт оттенок алып 150 квадратный метр тәшкил иткәнен исбатланды. Бу кызыл оттенок булган урынында җирнең пробалар алынды. Җирлектә яшәүчеләрнең күбесе кәгазь фабрикасыннан шикләнә. Аларның вәкилләре белән дә аралаштык. Калдыклар арасында үзләренеке дә барын яшермиләр. Скорее всего, это промышленные стоки. Монда сәнәгать калдыклары бар. Завод аларны гомуми канализациягә агыза бит. Тыгылган җирдә менә шушлай агып чыга инде. Бу беренче чирак түгел. Ак кәгазь ясаганда сулык, ак төсле, кызылны җитештергәндә кызыл. Әмма ул калдыклар ник урамга агып чыккансың? У нас есть как граница разграничения. Безнең заводның шиге бар. Киртәнең эчке ягы өчен без җавап бирәбез. Үзебез чистартабыз. Канализация оешмасы белән килешү төзелгән. Урам якны водоканал карарга тиеш. Әлеге экологлар үрнәкләрне тикшерә. Гаеплене атарга иртәрәк. Былтыр килеп чыккан шушындый чиракта водоканал оешмасы җаваплылыкка тартылган булган. Юридик затларга моның өчен 80 мең сумга кадәр штраф яный. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы.
Дәүләт торак фонды социаль ипотека буенча фатир алучыларга кагыйдәләрне үзгәртте. Хәзер оешмага килүчеләрне займ буенча килешү төзү тулысынча туктатылды дигән белдерү каршы ала. Сүз берничә ел элек Дәүләт торак фонды социаль ипотека алучыларга өлешләп түләү урынына акча тәкъдим иткән займ механизмы турында бара. Исегезгә төшерәбез, бу елның февраль аенда займ килешүен ана капиталы булганнар гына рәсмиләштерә ала дигән хәбәр чыккан иде. Яңалык халыкта зур ризасызлык уятты. Алар Рөстәм Миңнехановка мөрәҗәгать юллады. Президент бу мәсьәләне өйрәнеп, барлык мәгълүматны тапшырырга кушкан иде. Бүгенге яңалыкны фондта законга бәйләп аңлаттылар. С 29 марта. Иртәгәдән яңа федераль закон гамәлгә кергәннең нигезендә Россия банкы контролендә булмаган оешмалар ана капиталын куллану өчен акчалата займ бирә алмый һәм андый учрежденияләр исемлектән төшеп кала. Шуңа күрә торак фонды торак программаларында катнашучыларга акчалата займ бирүне туктата. Дәүләт торак фонды хәзер гаиләләргә ярдәм итүнең башка алымнарын эзлибез дип белдерә. Бу алым ана капиталын куллану белән бәйле булырга тиеш. Төгәлрәк мәгълүматны соңрак хәбәр итәчәкләр. Кире кайтырга очкыч юк. Татарстан туристлары Хинстанга ял итәргә киткән җирдән кире кайта алмый. Бу хакта социаль челтәрләрдә хәбәр итәләр. Әлеге мәгълүматны республиканың туризм буенча комитетында да расладылар. 200дән артык турист арасында Казан, Чаллы, Әлмәт кешеләре бар. Алар бүген иртәнге 5тә туган якларына очарга тиеш булган, әмма очкыч килми. Хәзерге вакытта туристлар кунакханәдә, алар җылы ризык белән тәэмин ителгән. Туроператор хәбәр итүенчә, бүген төнге 12дә Казанга очарга тиешләр. Бизнесны язгы сулар белән агып китеп бара. Борчулары гына суга салып булмый дим. Яңа Шишмә районыннан Илгизәр Нурдинов. Акъяр авылы эшмәкәре безнең редакциягә шулай дип шалтыратты. Янәсе җирле хакимият язгы ташуга каршы тору чаралары күргән. Нәтиҗәдә су белән буада эшмәкәр үрчеткән балыклар да агып китә. Яңа Шишмәдән Гөлназ Сайфетдинова. 26 март көнне килеп кранны алдылар, табызны тартып алдылар. Илгизәр Нурдиновның бар эше бер көндә юкка чыга. 6 ел элек күлгә маймышлар җибәреп балыклар үрчетә башлаган ул. Ярты миллион сум акча кертә, быел җәйдә монда түләүле балык тоту зонасын ачмакчы булган. Акырып еласам да юк. Всё. Бетте бер нәрсә калмады монда. Менә хәр карабыз, анда балык, анда балыкларны су буеннан. Наверное, беткәндер шуның белән. Алла хәбәр. Балык калмады. Буадагы су куркыныч дәрәҗәгә җиткәндә ачыла торган турба бу. Ябып ача торган җайланмасы ватык булган, җирле үзидарә чакыруы буенча ремонт һәм алмаштыру белән шөгыльләнүче оешмадан килеп, ватыгын сүтеп алып китәләр. 2 көн элек була бу. Шуннан бирле балыклы су туктаусыз ага. Яңасы куелмаган әле. Ил буенча поводок кеттеләр. Шунларга әзерлек изеннән шул эшне эшләргә булды. Сез бер şey әйтмәдегез анда, мин башлый әйтмәдегез бит. Бүтән районда күтәрде бер үзем бер каршы килә торган кеше. Иле минем каршы әйткән сүз анда сез антаңлавай. Җирле үзидарә авылны судан саклыйбыз дип бара. Бу очракта эшмәкәр мәнфәгатен берничектә исәпкә алып булмый идеме? Авылдагы бизнеска язгы сулар гына камашаулыймы? Бу хактагы тулырак репортажны Шимбә адымнар тапшыруында карагыз. Гөлназ Сайфетдинова, Егор Романов, Яңа Гасыр каналы. Без район җиреннән ерак китмибез. Авылда эшләүче хатын-кызларга эш сәгатен арттырырга мөмкиннәр. Шундый тәкъдим белән Россиянең хезмәт министрлыгы чыкты. Бүген авылда хезмәт итүче хатын-кызлар атнасына уртача 36 сәгать эшли икән. Мәскәүдәге түрәләр моны аз дип саный, янәсе 40 сәгать кирәк. Тик хезмәт хакын арттырырга теләмиләр. Татарстан хатыннары әлеге фикерне ничек кабул итте? Айзат Шаймарданов. Бозауларга ул балаларым дип эндәшә. Фәлсинә ханым көн саен иртән 5тә бозау карый, аннан сыер сава. Көненә ул 6 сәгать эшли, ләкин бу вакытлыча гына булырга мөмкин, чөнки Россия хезмәт министрлыгы эш вакытын атнасына 4 сәгатькә арттырырга тәкъдим итә. Көнлек була инде, уракка туры килә инде, ике генә кеше бит без фирмада. Директор бер генә. Көншкә үләргә кирәк була инде. 5 сәгатькә. Чыгарга кирәк, басырга кирәк, җыштырга кирәк, җуырга кирәк һәммәсендә бит. Бүген авылдагы хатын-кызлар атнасына уртача 36 сәгать эшли. Россия хезмәт министрлыгы 40 кирәк ди. Моны алар 1990 елда кабул ителгән кыска эш сәгате нормасы искерү белән аңлата. Янәсе авылда хәзер эш авыр түгел, күп нәрсә автоматлаштырылган диләр. Ләкин әлеге дә баягы Шәпшә авылында яңалыкны авыр кабул иткәннәр. Серб и молот хуҗалыгында 65 хатын-кыз эшли. Сәгать артытсалар анда вообще это же кешеләр отдельно работают. Отдельно. Сколько надоели, столько получат. Авылда хатын-кызның эше ферма белән генә бетми диләр. Өйдә тагын бер ферма көтеп тора. Әле ир, балалар бар. Тәкъдимгә илнең авыл хуҗалыгы профсоюзы оешмасы каршы чыкты инде. Татарстан дәүләт советында да моны хупламыйлар. Алар авыл тормышын күз алдына китермиләр. Шул Мәскәүдән чыкмаганнардыр дип уйлыйм. Бу төптән уйланмаган һәм бу тормышка ашмый торган закон дип саныйм. Чөнки безнең авыл хатын-кызларыбызның менә шушындый мөмкинлек бар икән, алар әлбәттә аны сакларга кирәк.
Менә мин инде дөрес әйтеп анласыннар, безнең хатын-кызларыбыз безнең инде 40 яшьлек шәһәрдә яшәгән хатын-кыз белән 40 яшьлек авылда яшәгән хатын-кызны бергә чагыштырып караганда, әлбәттә күп чиракта шәһәрдә яшәгәннәре оттыра. Эш сәгатен арттыру эшсезлеккә дә китерергә мөмкин, димәк, авыл тизрәк юкка чыгачак. Тәкъдим әлегә бәхәсләр генә уята. Авылда эшләүче хатын-кызларга эш сәгатен арттыру мәсьәләсен быелның 1нче ярты еллыгында хәл итәчәкләр, аны махсус комиссия караячак. Ә инде тәкъдим хупланган очракта Россиядә яшәүче 13 миллионга якын хатын-кызга атнасына 4 сәгатькә күбрәк эшләргә туры киләчәк. Айзат Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Россиянең кайсы төбәкләрендә дәүләт хезмәткәрләре татарстанлыларга караганда күбрәк акча алып эшли. Бу хакта Реальное время интернет басмасындагы түрәләргә хезмәт хакы өстәгез дигән язманы укыгыз. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруның төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Мөмкинлекләре шикле студентларны эшкә урнаштыру. Работа, которая заключается с общением с людьми. Татарстанда әлеге мәсьәлә ничек оештырылган? Шупан Касымов ачыклады. Җырчылар һәм оркестр беренче планга. Тамашачы безне икенче яктан күрергә тиеш. Һәрбер затлы җырчыларны, затлы музыкантларны. Татарстанның дәүләт җыр һәм бию ансамбле репетициясеннән Алия Хәйретдинова. Халык сорауларына ничек җавап бирергә, үз фикереңне үтемле итеп ничек җиткерергә, гауга чыгарсалар нишләргә? Бу турыда ачыктан-ачык кара-каршы утырып сөйләшү бүген депутат булырга теләүче яшьләр парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшиннан дәрес алды. Бердәм Россия партиясе әгъзалары праймеризда катнашучылар белән очрашты. Алдан тавыш бирү көне 26 майга билгеләнгән. Әлегә анда катнашу өчен 20 кеше теркәлгән. Хәзерге депутатлар, эшмәкәрләр, табиб, укытучылар. Төрлесе бар. Парламент, яшьләр парламенттан гына тормый, ләкин аларның менә шулай кызыксыну безне шатландыра. Димәк, битараф кешеләр түгел. Неформаль очрактагы теге безнең аралашу формасы булды инде. Шуңа күрә бер-беребезгә сораулар биреп, шул сорауларга нинди нәтиҗәләр ясау формасында булды. Татарстанның яшь галимнәре уйлап тапкан эшләнмәләр белән илнең зур нефть оешмалары кызыксына. Бүген Казан университетына Роснефтьтән 27 вәкил килде. Россиядә нефть ятмаларын табу һәм җайлырак чыгару өчен заманча технологияләр эзлиләр. Университет нәрсә белән кызыктыра алды? Руслан Хысындинов. Превратить тяжелую нефть в легкую. Монда төтендә чыгаралар, парда өрдерәләр. КФУның нефть-газ технологияләре лабораториясендә көн сайын дистәләгән тикшерү. Алар белән җир астындагы авыр нефтьне сыйкландыралар. Бу аны чыгаруны җиңеләйтә икән. Катализаторның башка төрләре табылган нефтьне эшкәртү өчен кулай. Татарстан галимнәре ятмаларны эзләүнең яңа усулларын тапкан. Излучением делать измерение определенных параметров. Без нурланыш җибәреп ятмаларның күләмен билгелибез. Тагын да җентекләбрәк тикшереп, монда нефтьне, газны икәнен ачыклыйбыз. Бүген әлеге технологияләр белән Роснефть оешмасы белгечләре таныша. Казанга 27 кешелек делегация килде. Мондый химик алдынгы технологияләр сирәк уйлап табыла. Республика галимнәренең казанышы белән инде чит илдән геологик оешмалар кызыксына. Безгә 5 һәм 100 миллион сумлык эшләнмәләргә инде заказ бирделәр. Хәзер кайсысы буенча эшләргә икәнен хәл итәбез. Роснефть Казан белгечләре Мәскәүгә чакыра үз казанышлары белән якыннан таныштыру өчен. Быел фәнни ачышлар өчен без яңа грантлар булдырдык. Алар Казандагы кебек яшь белгечләргә акчалата ярдәм итәргә мөмкинлек бирәчәк. Роснефть илнең 60 югары уку йорты белән хезмәттәшлек итә. Шуларның берсе Казан университеты. Хәзер иң алдынгы өметне аклаган яшьләрне Мәскәүгә эшкә чакырмакчылар. Руслан Хысындинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Тиз арада машинаның кайсы детали сафтан чыкканын ачыклап, аны төзәтеп куярга кирәк. Түбән Каманың агросәнәгать көллиятендә автомеханик һөнәре буенча күрсәтмә имтиханнары башланды. Анда чалы студентлары үз осталыкларын күрсәтә. Уңган тырыш яшьләр турында Илдар Сафиуллин. Тормоз системасын тикшереп, андагы хилафлыкларны бетерергә әлеге модульнең максаты әнә шундый. Егетләрнең бөтен игътибары техникада. Алар авыруны дәвалаучы табибларны хәтерләтә. Тормоз системасына диагностика ясадым. Андагы сыйкча үткәргечләрнең софтан чыккан булуы ачыкланды. Шулай ук башка детальләрне дә махсус җайламалар белән тикшереп чыктым. Булачак автомеханиклар двигатель, тормоз, роль идарә итү системаларын җентекләп карый, электр үткәргечләрне тикшерә. WorldSkills таләпләре буенча үткәрелүче конкурсның бу этабында 6 төрле модуль. Барлык белгечләр дә бәйсез. Алар республиканың башка шәһәрләреннән килгән. Роль главного эксперта
Төп максат имтихан барышын карау, бәхәсләр булырга тиеш түгел, һәр модульне дөрес итеп бәяләргә кирәк. WorldSkills таләпләренә нигезләнеп оештырылган техник хезмәт һәм автомобиль ремонтлау буенча күрсәтмә имтихан бу атнада башланды. Онда Чаллының Кама автомеханик көллияте студентлары катнаша. Студенты нашего колледжа. Безнең көллият студентлары күрсәтмә имтиханнарны үзебезнең белгечлек буенча апрель-июнь айында тапшырачак. Без аларны сынауга Чаллыга да алып барабыз. Имтихан ахырында һәр катнашучы skills паспортка ия була. Ул киләчәктә эшкә урнашканда уңай бәяләмә булып торачак. Түбән Кама телевидениесе белән берлектә Илдар Сафиуллин, Яңа гасыр каналы. Эшче һөнәрләр чемпионатына әзерләнүче волонтерлар белән бүген халыкара WorldSkills хәрәкәте вәкиле танышты. Бер мәктәп, бер ил проекты менеджеры Алекс Мюзел Казанга килде. Башкалада узачак чемпионатта катнашырга 90 илдән 1000 гариза килгән. Нибары 3000 ярымын гына сайлап алганнар, шуларның 3000-е Татарстан яшьләре. Халыкара белгеч алар белән аралашты, волонтерлар 33 юнәлештә эшләячәк. Татарстанда хезмәткә яраклы, әмма мөмкинлеге шикле 90 мең кеше бар, тик бүгенгә һәр өченчесе генә эшкә урнаштырылган. Уку йортларында белем алучы инвалидлар өчен эш мәсьәләсе ничек хәл ителә? Бу турыда бүген Казанның сәүдә-икътисады техникумында фикер алыштылар. Һөнәр үзләштерергә нинди программалар ярдәм итә? Шулпан Касыймова җиткерер. Теләге булган һәр кеше эшкә урнаша ала, ди Алексей Заваришин. Ул сәүдә һәм икътисад техникумында компьютер программалары ясау белән шөгыльләнә. Аларның кайберләре мөмкинлеге шикле студентларны укыту һәм эшкә урнаштыруга кагылышлы. Бирегә югары уку йортын тәмамлап килә. Нравится работа, которая... Күңелемә ошаган эшне таптым. Миңа аралашуга корылган һөнәрләр эше. Биредә үземнең проблемаларым турында онытып, тулы канлы тормыш белән яшим. Әлеге клиенттә 100дән артык мөмкинлеге шикле студент белем ала. Аларга биредә барлык шартларда тудырылган. Аның беренчесе белем бирү булса, икенчесе эшкә урнаштыру проблемаларын хәл итү. Эшкә урнаштыру бер нәрсә, иң мөһиме туры килерлек һөнәр сайларга булышырга кирәк. Җәмгыятьтә мөмкинлеге шикле кешеләр үзләрен кимсетелгән итеп хис итәргә тиеш түгел, алар белән психологлар да эшли. Сәләтләрен ашарга ярдәм итә торган шартлар тудырылырга тиеш. Бу чиракта һөнәргә бер адым программасы да ярдәм итә. Эш бирүчеләр уку йортларына үзләре килә. Чыгарлыш студентлар алган белемнәренә таянып сәләтләрен күрсәтәләр. Обилимпикс чемпионаты да зур мөмкинлекләр ача. Алга таба аны WorldSkills белән берләштереп бер мәйданчыкта үткәргә ниятлиләр. Обилимпикс, который прошел, Обилимпикс катнашучылар өчен бик зур баскыч, алар сәләтләрен эш бирүчегә генә түгел, үзләренә дә исбат итә. Мөмкинлеге шикле кешеләрне эшкә урнаштыру ул ил күләм мәсьәлә. Шуңа да бүген конференциядә аны чишү юллары турында уртага салып сөйләштеләр. Шулпан Касыймова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Аның әсәрләре балачак хатирәләре кебек саклана. Бүген Максим Горькийның тууына 151 ел. Бөек рус язучысы аның иҗатын, тормыш юлын Казанда искә алдылар. Танылган драматург һәм прозаикның һәйкәленә чәчәк салырга мәктәп укучылары, музей хезмәткәрләре һәм гомумән Максим Горький иҗатына мөкиббән кешеләр җыелган. Язучы Түбән Новгородта туган. Аның яшьлеге Казан белән дә бәйле. 16 яшендә университетта уку теләге белән башкалага килә. Ул чакта аны Максим Горький түгел, Алексей Пешков буларак беләләр. Истәлекле чара Максим Горький исемендәге әдәби музейда дәвам итте. Монда аның китаплары, документлары, фотографияләре урнашкан. 10 ел туктатылып торганнан соң Максим Горький исемендәге әдәби премия яңадан гамәлгә куелды. Бүген мондый дәрәҗәле исемгә язучылар Айрат Бикбулатов белән Лев Данилов ия булды. Ул КамАЗ гөрелтесен көйгә салачак. Россиянең атаклы пианисты Денис Мацуев Чаллыга талантлы балалар эзләп килә. Бер рәттән шәһәрне бөтен дөньяга таныткан йөк машинасында да йөреп карый. Двигатель тавышы күрәсең шул кадәр күңеленә ята, хәтта аңа багышлап симфония иҗат итәргә була. Илһам уяткан йолдызлар табылган кичәдән Илшат Аюпов репортажы. Сәхнәдә яшь йолдызлар балкый. Фортепиано, домра, скрипка, рәсем ясау буенча Чаллы музыка мәктәпләре укучылары фонд стипендиясенә лаек. Конкурста 98 бала катнашкан. Тик грант 4 кенә. Аларны маэстро үзе тапшыра һәм беренче киңәшен бирә. Но я на 100% уверен, что вы прекрасно знаете, что с завтрашнего утра вам нужно идти к своим инструментам. Чаллыда 8 укучының аеруча талантлы булуы ачыклана. Грант 4 генә булганлыктан Әлфия һәм Сергей Кагугиннар аларны үз хисапларына укытачак. И мы приняли обязательство. Без шундый карарга килдек. Ул 4 бала да Суздалдагы җәйге мәктәптә укыячак. КамАЗ белән Мацуевның дуслыгы күптәннән. Бүген маэстро яңа модель йөк автомобилендә йөреп карады. Двигатель тавышын симфония белән чагыштыра. Звук КамАЗа это целая симфония, можно ее перевести. КамАЗ тавышы ул симфония кебек. Мин аны киләчәктә көйгә дә салырга уйлыйм әле. Чаллы шәһәренең орган залы тамашачылар белән шыгрым тулы. Тиздән ул сихри ти дөньясына чумачак.
Билетлар кассада юк. Алар КамАЗ эшчеләре һәм музыка мәктәпләре укучыларына таратылган. Волнение, трепет. Зур дулкынлану белән мөгъҗиза көтәбез. Это музыкотерапия, это для души. Эш көненнән соң бу безгә тавыш терапиясе, мега эмоцияләр алырмын дип уйлыйм. Концерт классик әсәрләрдән төзелгән. Берничәсен маэстро Игорь Лерманның камера оркестры белән берлектә башкара. Шалыдан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. 100 еллык тарихка яңа сулыш өреп Татарстанның дәүләт җыр һәм бию ансамбле ТАССРның 100 еллыгына багышланган премьера әзерли. Халык инҗеләре дип исемләнгән программага Татарстанда яшәүче милләтләрнең җыр бию сәнгать әсәрләре кергән. Репетициянең иң кызган чагына Алия Хайретдинова да эләкте. Айрат Хамитов биючеләр белән бер рәттән сикереп тә куя, җырга да кушыла. Бер атнадан дәүләт җыр һәм бию ансамбле яңа программа белән зур сәхнәгә чыгачак. Моң хәрәкәт аша әйтеләсе төп фикер 100 еллык ТАССР тарихының мәдәни үзенчәлеге. 80 ел дәвамында без туплап барган әсәрләребезне, җырларыбызны тамашачыга яңадан күрсәтеп, бу бик тә кирәкле, чөнки тамашачы безне икенче яктан күрергә тиеш. Инҗе бөртекләре бер төрле булмагандай табадан төшкән халык инҗеләре программасы да үзенчәлекле итеп әзерләнә диләр. Татарстанның дәүләт җыр һәм бию ансамбленең яңа халык инҗеләре программасында күп еллар эчендә беренче тапкыр төп игътибар биючеләргә түгел, инде җырчыларга һәм оркестрга биреләчәк. Монда инде халык моңнары гына түгел, татарның классикасы да яңгыраячак. Бу Сәйдәш, бу Ключерев. Җырчылар, музыкантлар, биючеләр артында торырга күнеккән, яңа программада һәрберсенә урын түрдән. Дистәләгән костюм тегелә, репертуарда җырлар алтын фондтан. Диләрә Палатова ансамбльдә 15 ел һәр программа яңадан каушата ди. Безнең менә концертыбызның төп әсәрләре Зөлхиҗә, Иңгер-Меңгер, Карият Батыр. Без бу концертта акапельный әйберләрне башкарабыз, күп башкарабыз. Беренче ноталарны уйнап җибәргәч, ул мандраж хәзер икенче планга китә. Яңа программаны Татарстанда апрель башында тәкъдим итәләр. Премьерадан соң ансамбль Башкортстанга һәм Себергә юл тота. Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Кыш әле китәргә ашыкмый. Корның эремәве спортчыларга файдага гына бүген Казанда биатлон буенча республика күләмендәге ярышлар башланды. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар буенча кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Апрельнең 3-сеннән 6-сына кадәр Камал театры Яршаллы һәм Түбән-Кама шәһәрләрендә гастрольләрдә. Афишада иң популяр спектакльләр һәм премьералар. Билетлар Камал театр сайтында, Энергетик мәдәният сарае һәм халыклар иҗаты йорты кассаларында. 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Центр проктологии Аллен Клиник. Профессиональное лечение геморроя. В автоцентре Марка весеннее обострение. Автомобили Nissan отдаем без наценки. Заберите свой Nissan без переплат на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Татарстанның дәүләт җыр һәм бию ансамбле тәкъдим итә. 5 апрель. Баказа. Рәхим итегез. Ришат Төхвәтуллин концертлары белән сезнең төбәктә. 1 апрель Мәләвез, 2 Кырмыскалы, 3 Ишембай, 4 Салават, 7 Пермь, 8 Бардак, 9 Нефтекама, 10 Тәтешле, 14 Благовещенск, 16 Чишмә, 17 Языкова, 18 Кандра, 19 Ютаза, 23 Стәрлетамак, 24 Ушалы, 25 Магнитогорск, 26 Баймак, 28 апрель Брай. Яшикләве 6+. Ышанычлы хож операторы Думырты хождан, хож һәм гомрә, кулай бәяләрдән. 8800-555-92-10. 8800-555-92-10. Болгар радиосы тәкъдим итә. Илсә Бәдретдинова, Венера Ганиева, Илсаф, Резида Шарафиева, Зөбәр Хайретдинов, Рәсим Низамов, Гөлназ Асаева, Раяз Фасихов, Ришат Фазли Әхмәтов, Рөстәм Закиров, Закир Шахпан, Әнвәр Нургалиев һәм башкалар. Концерт түгел, могҗиза. 29 март. Пирамида. Шаян ТВ, Домруда 32, МТСта 558, цифрлы мультиплекста 26, Таттелекомда 23 каналда, өйдә, юлда, онлайн режимда. Шаян ТВ һәр кайда.
Бик күпләр зарыгып яз җиткәнне көтсә, икенче берәүләр кышның тоткарлануына шатлана гына. Татарстанның биатлон белән шөгыльләнүче яшьләре карлар эреп беткәнче стартларга чыкты. Монда төгәллек тә, җитезлек тә мөһим. Спорт чарасы Нагорный бистәсендәге трамплиннан сикерү комплексы базасында оештырылган. Чемпион булды дип исемләнгән ярышта чаңгыда җитез итеп узышудан тыш пневматик винтовкадан төс итеп атуда да осталыкларын күрсәтәләр. Беренчелек яшелзән спортчысы биатлон буенча Олимпия уеннары чемпионы ат казанган спорт ustaсы Ринат Сафинның якты истәлегенә багышланган. Казанда бу көннәрдә кечкенә калибр коралдан ату буенча Россия беренчелеге һәм пневматик коралдан ату буенча ил күләмендәге ярышлар уза. Монда 11 яшьтән 16 яшькә кадәр булган спортчылар җыелган. Катнашучылар саны 300-дән артык. Алар Россиянең 40-тан артык төбәгеннән килгән. Алар 13 комплект медаль уйнатачак. Татарстан данын 17 спортчы яклый. Зур тизлек яратучылар бу көннәрдә саф һавада ярыша. Бу күренешләрне һавадагы еланнар, ягъни кайтлар дип атыйлар. Кама-Тамага районында үзенчәлекле вакыйга бара. Катнашучылар җилдән егәрлек алып, кар өстендә җилдерә. Наталья сноубордны сайлаган, бу ярышта осталыгын күрсәтергә Ульян өлкәсеннән килгән. Ул әлеге ярышта бердән-бер хатын-кыз. Сложно, очень сложно. Катлаулы спорт төре әлбәттә бик авыр ярыш. Башта бер нәрсә дә башкарып булмас кебек. Чаңгычыларга аеруча да мәшәкатьле. Барлыгы 40-ка якын катнашучы Идел буе төбәкләреннән җыелган. Ешкырала, Тольятти һәм башка төбәкләрдән вәкилләр бар. Кемнәрдер максатчын рәвештә җиңү яуларга дип килсә, икенче берәүләр мотор һава торышыннан ләззәт ала. Здесь площадь порядка 50 квадратных километров. Мондагы ярыш мәйданы 50 квадрат километр, искиткеч мотор урыннар, таулар, калкулыклар бар. Катнашучылар 2 көн эчендә 100 чакрым юл үтте. Мондый спорт төрендә беркемне дә җиңелүче дип әйтүе кыен. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күпе телисезме? Данил Майстер моны чынга ашырыр. Данил сызык Майстер.рф. Телефон 2 167 166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта. Бөгелмә Болоз Нахайда җепши кар көтелә. Температура 2 градус. Төньяк чыгышта Түбән Кама, Таныш, Лабугада карлы 3 градус җыла. Төньякта Минзәле, Әгерше Мензелевскида урны белән генә кар булу ихтимал. 4 градуска кадәр җылы көтелә. Төньяк батышта, Орча, Кукмара Волташта синоптиклар кар вәгъдә итә. Температура 2 градус. Болгар бу Шөкрәледә җепши кар яучак 2 градус җылы. Үзәктә Чиста, Нурлатак, Субайда кар булу ихтимал. 2 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә төнлә суыта, әмма көндез шулай ук яңгырлы. Луидор Казан автоүзәге газ автомобильләрен сату һәм аларга хезмәт күрсәтү буенча Татарстанның рәсми диләре. Бары газ Луидор автоүзәгендә генә өр-яңа автомобиль сатып алганда 318 мең сумны янда калдырырга була. Телефон 8800 2002 402. Жилой комплекс Приволжский – это уютные квартиры с индивидуальным отоплением в экологически чистом районе Казани. Звоните 561 08 81. Тапшырны иганашысы Осмо Уника компаниясе. Отышлы бәйгә 1 һәм 2 бүлмәле фатир сатып алырга ашыгыз. Идел елгасы буендагы үзенчәлекле җылыту системасы булган кирпеч йортлар Приволжский тора комплексында. Карсыгыз кисә шалтыратыгыз 561 0881. Башкалабыз Казанда шулай карлы 0 градустан 2 градуска кадәр җыла. Төньякын батыштан уртача тирәлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 752 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чатмаллыгы 86%. Төнлә Хамиртан магнит бураны булу ихтимал. Үзегезне саклагыз. Әлеге сәгать кемнә шулар сезнең хатырышы белән Альбина Шихапова таныштырды. Исән-имин яшик, сау булыгыз.